«История татар». В Гданьске есть памятник татарину. Где? В Гданьске. В Гданьске? Да. Памятник. Да. Потому что татары уже давно там, но они служили в Польше. Рустам Минниханов и министр науки и высшего образования России Валерий Фальков сегодня посетили Институт истории имени Шигабуддина Марджани. Рустам Минниханов белән Валерий Фальков Шигабуддин Марджани исемендәге тарих институты эшчәнлеге белән дә танышты. Аларга фәнни хезмәтләрне, яңа проектларны күрсәттеләр, экспедиция нәтиҗәләре турында сөйләделәр. 1996 елдан бирле эшләүче әлеге институт Татарстан һәм татарлар тарихын өйрәнүдә алдынгы үзәкләрнең берсе булып санала. Институт истории работает с 1996 года. Является ведущим научно-исследовательским центром. Здесь гостям презентовали новые научные проекты, результаты проведенных исследований и академические труды. Валерий Фальков и Рустам Минниханов сегодня утром посетили Институт истории имени Шигабуддина Марджани, ведущий научно-исследовательский центр по изучению истории татар и Татарстана. Создали всю символику наших районов. Радик Салихов знакомит гостей с реализуемыми проектами. В составе института 10 научных подразделений. Они изучают историю Золотой Орды, татарских ханств, новейшую историю религий. Есть крымские и северо-западные отделы. 2 года назад был издан первый том истории крымских татар. Рустам Минниханов рассказывает министру, как Казань и Крым были связаны еще со времен Крымского и Казанского ханств. Ханство возглавляли гиреи крымские. Совершенно верно. Совершенно верно. А гиреи это у них... Гиреи это чингизы. Чингизиды, да? Да, это их. Чингизы, да? Это потомки... Тогда только чингизы могли быть. Сами производим различные контенты. Уже несколько лет в Институте истории публикуют не только монографии и книги. Историю здесь доносят в самых интересных форматах, в подкастах и видеороликах. Здесь мы видим, есть и профессиональный свет, и профессиональный звук. Видимо, действительно здесь ведется такая обширная мультимедийная работа. Да, Институт истории готовит большой мультимедийный контент. Конечно, этот видеоконтент рассчитан на более молодую аудиторию. Вот для людей, которые, на мой взгляд, привыкли к форматам таких видеоинтервью или видеолекций, мы готовим, снимаем отдельные сюжеты, посвященные, опять же, различным аспектам. Саллы монографиялар бастыру белән бергә кызыклы тарихи фактларны киң җәмәгатьчелеккә башка юллар белән дә җиткерәләр. Аудиоподкастлар яздыралар, видеоязмалар әзерлиләр. Интернетта аларның кайберләрен 2 миллионнан артык кеше караган. Фәнни яссылыкка туры килә торган, әмма кызыклы формада, оригиналь формада җиңел генә шундый информацияны бирергә тырышабыз. Һәм инде моның берничә юллары бар бездә. Ул инде берсе безнең YouTube каналларыбыз, анда безнең популяр лекциялар чыга, һәм инде яшьрәк буын өчен анимацион роликлар. Төп максат милләтебез тарихын өйрәнү һәм аны киләчәк буынга җиткерү, мәгълүматны татар һәм рус телләрендә генә түгел, инглизчәдә бөтен дөньяга таныталар. Сотни роликов на более чем 20 страницах и пабликах. У некоторых по 2 и более миллиона просмотров. Причем не только на русском и татарском, но и английском языках. Весь этот контент не был бы настолько популярен, если бы не базировался на реальных исторических фактах и археологических находках. Вот эти предметы были найдены на территории современного Татарстана. Датируются X, V и даже II веками. Институт выступал консультантом при восстановлении древнего Болгара и острова Града Свияжск. Большое внимание уделяет установлению данных о татарстанцах, участниках и погибших на фронтах Великой Отечественной войны. Один из знаковых академических трудов – семитомник «История татар с древнейших времен». Сегодня его презентовали министру. На русском и татарском языках Большой интерес за рубежом. Не только в странах Запада, но и, конечно же, в странах Востока, в мусульманских странах, потому что Татарстан сейчас звучит на международной арене как один из лидеров мусульманских регионов, который несет большую миссию по развитию культурных и экономических связей. Күргәзмәдә археологлар тапкан кыйммәтле тарихи ядкәрләрне күрергә була. Әйтик, мәсәлән, менә бу кылычлар 2-4 гасырларга карый, аларны Татарстан җирлегендә тапканнар. Ә менә якында гына хатын-кызларның борынгы бизәнү әйберләре. Аларны гүзәл затлар 9-10 гасырларда киеп йөргән. Элемент татарского костюма, где вы видите, вот приложен как раз вот схема, каким образом нужно делать выкройку этой одежды. В отделе этнологических исследований хранится
хранится около 40 тысяч экспонатов, раскрывающих историю татарского народа. Выкройки костюмов, рецепты блюд, описание традиций и праздников. Для этого еще в 70-е годы прошлого века ученые объездили более 400 деревень по всей стране. Мы очень заинтересованы в оцифровке этого каталога. И мы планируем, хотели бы очень, чтобы нашим каталогом пользовались все, кто заинтересован в изучении истории и культуры татарского народа. Мы хотели бы его выставить в интернет и, в общем, надеемся на всяческую поддержку. Татар халкы ул бүтін Евразия яшаган халык, Тын океанынан алып Калининградка кадар алар яшилер и һәрбер община, һәрбер мәхәллә үзенең тарихы белергә тели. Шуның өчен без шул эшне оештырып, төрле җирлектә яшәгән татарлар бу территория багышланган тарих язабыз. Мәсәлән, Поволжье һәм Приурале, Сибирь татарлары турында. Яңа гасыр тарихы бүлеге хезмәткәрләре 19-20 гасыр башы белән бәйле эзләнүләр үткәрә. Иң зур игътибар төбәк тарихына, татарлар яшәгән авыл шәһәрләрне өйрәнәләр. Мизәләр шәһәре буенча китап чыкты, Лаиш яклары буенча, Тәтеш яклары буенча. Недавно у нас вышли монографии по истории Тетюшского края, по истории уездного города Мензелинска. Также есть книга по Лаишевскому уезду. Это пользуется, конечно, большим спросом у населения, потому что краеведение, история малой родины, для всех интерес. Һәм эпиграфик истәлекләргә дә бик зур игътибар ителә бу бүлектә. Төрле районнар буенча да һәм Казан шәһәрендәге иске татар зыяратларындагы ташларны өйрәнү буенча эшләр алып барыла. Совершенно новый предмет история нашего края. Алда торган зур бурычларның берсе төбәк тарихы турында яңа дәреслек чыгару. Ул 5-7 сыйныф укучылары өчен өстәмә әсбап булачак. Бу эшне Татарстанның Мәгариф министрлыгы белән берлектә башкаралар. Шул рәвешле балалар төрле милләт халыкларының тормыш көнкүреше, мәдәнияте һәм тарихы белән таныша алачак. Китапны 2025 елдан куллана башларга тиешләр. Миссия института не только изучать историю, но и делиться ею. Прямо сейчас совместно с Минобром Татарстана для учеников средних классов создается учебник, посвященный истории нашего многонационального края. Это будет дополнительный модуль к предмету «История». Планируется, что в школу он поступит 1 сентября следующего года. В нем подробно расскажут о дружбе и мирном сосуществовании всех народов, проживающих в республике, начиная с рубежа прошлой и нашей эры. Амиль Шайдуллин, Алмаз Единов, ТНВ. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Единов, Яңа гасыр каналы. Казань.